Курсак театрында премьера. Кескей тамашаслары Сергей Аксаковтың «Ал сәскә» музыкаль спектаклін қараны. Сағу курсактар тылсымлы декорация, заманса музыка һәм әкият дөньяһы. Әлегә бұл тамашаны опера һәм балет театрының бәләкәй залында қарарға мөмкин. Хәбәрсебез Сәлимә Исламова премьераны тәүгеләрдән булып барып қараны. Ха-ха! Здесь я, доченьки! Вот он я! Әкиятте барыгыз да танығандыр. Саудагер атай кызларының теләген үтәп, һәр берсенә бүләк алып өенә кайткан. Нинди хак менән уны үзе генә белә. Не потерял ли ты богатство великого? А где подарки? Мне богатства твои не надобны. Богатство дело наживное. Открой ты мне свое горе сердечное. А где подарки? Спектакль Сергей Аксаковтың «Ал сәскә» әкиятенең дөнья күрүенә 165 ел тулу айканлы сәхнәгә янә кайтарылды. Әйткәндәй, ул Башкорт дәүләт курсак театрында 4нче тапкыр сәхнәләштерелә. Билдәле әкиятте төрле сурәттә уйнанык дип исләй 45 елга якын ошо театрда хезмәт иткән актер Виталий Щербаков. Әмма һәр тамашала мавыгып һәм олы кинәнес менән курсактарга ян үрәбез ди ул. И купца играл, и чудище играл. Ну, там были разные варианты. Вот. И мужские роли очень многие я играл. Вот. Я не буду хвастать, но вариант это тот, он так получше пока, поновее. Свет такой, вот, музыка другая. Была музыка простая совсем, была очень серьезная музыка. К сожалению, ныне покойный композитор Миролюбов Сергей Серафимович писал. Он писал такую серьезную, так был этот огромный симфонический оркестр, он записывал. Прям там полифония такая была, послезвучия такие были длинные, которые мы обыгрывали там по-всякому. Әкиятте сәхнәгә куюсы режиссер Башкортстанның халык артисты Ольга Шәрәфетдинова актерларның һәр хәрәкәтенә, интонациясына игътибар итә. Ул да 1980 еллардан алып «Ал сәскәлә» бихисап рольләрдә башкарган. Елдар үтү менән Аксаков әкияте күнүдәклеген югалтмай, киресенчә, яшь буынды үзенә ныграк ылыктыра дигән фикердә режиссер. Это же драматургия, это пьеса, написана прекрасным драматургом нашим Светланой Чураевой, но мы с ней постарались максимально близко приблизиться к аксаковскому тексту и прямо максимально его сохранить. Музыка удивительная. Влад Саватеев, композитор, наш современник, земляк, молодой, но с такой богатой душой, как он тонко почувствовал аксаковскую тему, а тема вот эта о любви, вечная тема, да, когда там есть слова у Светланы Чураевой удивительные: «Ненаполненная душа ищет аленького цветка». Что такое аленький цветок? Это символ любви мы ищем, да? Хорошо, когда взаимно, а еще лучше, когда она безусловная любовь. Вот об этом. Мин эштең катмарлыһы рәссамдарга һәм сценографтарга тигән фикердә калдым. Чөнки декабрь уртаһында Курсак театры үзенең яңартылган сәхнәһенә кайта. Димәк, опера һәм балет театрының бәләкәй залына тегелгән сәхнә һәм әкият бидәлеше өр-яңа бинага күскәс, тагы ла сагыурак укылырга тиеш. Сам спектакль, он достаточно яркий и очень интересный, и насыщен современным наполнением. Это вот по 3D, значит, проекциям. Потом у нас задействована обратная проекция, видеопроекторы, значит, обратная проекция широкоформатная вот на фон, задействована фронтальная проекция на саму сцену. То есть погружение зрителя полностью в сказочность. 165 ел буе «Ал сәскә» әкиятен карап бернисә буын үскән. Музыкаль бидәлештең заманса яңгыравы шарт дигән фикердә композитор Владислав Саватеев. Ярдарга тексты Светлана Чураева иҗат иткән. Сәхнәгә биюләрне Сулпан Аскарова куйган. Ямгыһы әкият өчен рус фольклоры әсәрләренә таянып 40тан ашу трек язылган. Я не старался именно придумать что-то новое и всех удивить каким-то новым, там, особенным звучанием или еще что-то такое. Просто делал то, что нравится именно мне. А в основном все идет от драматургии. Это очень, конечно, мощная сказка. Аксаков — это потрясающе. Там она глубокая. Когда ее разбирали с Олечкой по драматургии, там столько слоев, столько всего можно найти, что даже вот выразить одну мысль
и не объединить другие, это очень сложная такая задача. Поэтому там очень много вдохновения было именно от самой сказки. Бүлеккә ал сәскә һораган сәүдәгәрнең бәләкәй кызы Настяны ике актер уйнай. Рәйлә Гыйззәтуллина һәм Надежда Прошина. Бындай кызларды уйнауы әзрәк теге нимә әйтәм, кыенрак, чөнки унда бит характеры ята. Һин барыһын да аңлатып бирергә, балалар һине тыңлаһын, караһын типендә. Һәм шуныһы кыен булды инде үзем менә эшләгәндә, ошо маска менән эшләгәндә кыйны булды. Ошулай итеп борылырга ярамый, чөнки актерның үзенең бите күренә һәм гел менә режиссер безгә талап итте. Ошулай итеп кына менә карап, юк, кыен дип түгел, менә һин барыһын да тутырга тиешең башыңда. Тамашага килгән кескәйдәр һич шикһез тылсым дөньяһына сумасак. Үзе язган каләм, осып йөргән кашаяктар һәм сагы образдар. Ал сәскә кияте өчен Курсак театрында өр-яңы 40лаган реквизит эшләгәннәр. Улар арасында менә шундай бехисап корабльдар, шулай ук 20ләгән курсак рөлгәсе улар таякта йөртелә һәм шулай ук бына ошындай битлектәр. Әйткәндәй, был юлы битлектәр уңайлырак театрдар. Башкала тамашасыһы ал сәскәнең тик битлектәрдә уйналган вариантында иҫләйдер. Был юлы курсактарга ла, битлектәргә лә бердәй басым яһала. Шуныһы хәзергеләре еңелерәк, йөртүе лә уңайлы. Цветочек-то мой еще краше стал. Точно такой, как я во сне видела. Артистлар ал сәскәне опера һәм балет театрының бәләкәй сәхнәһендә бернисә тапкыр уйнаясак. Артабан Сергей Аксаковтың бөйек әсәре яңартылган Курсак театры сәхнәһенә күсә. Ә билеттар күптән һатылда. Сәлимә Исламова, Урал Шәрипов, Хәбәрдар, Башкортстан. Хәбәрдар сыгарылышы тамам. Республика тормышындагы яңалыктар менән безнең сайтта таныша аласыгыз. Адресы gtrk.tv. Ә мин һезгә хәерле көн теләп хушлашам. Исән һау булыгыз.